Ә Әлфия Абзалова иң югары күрсәткеч, иң зугары югары керемне Әлфия апа Абзалова алып кайта иде. Көнләшәләр иде. Абзаловага Тукай премиясен бирү турында берсенә дә башына уйлаган сурәттә дә бирдертмиләр. Ә мин болай эшләдем. Филармониядә 200 артист җыелган Гомуми җыелыш бара. Бөтен артистлар җыелган, бу 90 нчы еллар дуслар. Минем үзегез беләсез бит, мине ишеткәнегез бардыр, торып әйтә торган гадәт бар бит инде. Тордым да болай дидем. Гомере буе татар милләтенә хезмәт иткән, Бөек җырчыбыз Әлфия Афзалованы әйдәгез әле, Габдулла Тукай исемендәге Татарстан дәүләт премиясенә кандидат итеп күрсәтик әле дигәч, хөрмәтле дуслар, башта бөтен артистлар ах дип куйдылар да, шуннан 5 минут кул чаптылар. Шул елны филармония аны Тукай премиясенә кандидат итеп күрсәтте. Шул елны аңа Татарстан Республикасының Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе бирелде. Хәзер дуслар, минем менә шулай торгалап әйтүнең файдасы бар бит, дияме? Шулай торгалап әйтергә кирәк һәр вакытта да. Рәхмәт сезгә.